Төбәдән кар төшү нәтиҗәсендә автомобильгә китерелгән зыянны каплату, экспертиза өчен түләү чыгымнарын һәм әхлакый зарарны компенсацияләү турында Сафин Илнар Зарип улының автолидер җаваплыгы шикләнгән җәмгыятенә карата дәгъвасы буенча граждан эше карала. Җиңүнең 50 еллыгы урамындагы бина түбәсеннән бузлы кар ишелеп, бина янында туктап торган автомобильгә зыян салган. Бина милекчесе китерелгән зыянны түләүдән баш тарта. Сезнең эксперт җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятендә суд экспертизасы билгеләнүгә бәйле рәвештә судның 2020 елның 29 сентябрендәге билгеләмәсе белән эш карау туктатып торылган. Әлеге ситуациядә кемнең хаклы, ә кемнең гаепле булуын судья Әнәс Нуриев ачыклаячак. Барыгызның да басуыгызны сорыйм. Суд килә. Барыгыз да утырыгыз. Төбәдән кар төшү нәтиҗәсендә 162,456 сум күләмендә автомобильгә китерелгән зыянны каплату, 15,000 сум күләмендә әхлакый зарарны һәм дәүләт пошлинасын түләтү чыгымнарын компенсацияләү турында гражданин Сафин Илнар Зарип улының автолидер җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенә карата дәгъвасы буенча граждан эше карала. Суд сәркатибе якларның килү турында хәбәр итегез. Хөрмәтле суд, якларга хәбәр ителде, алар утырышта катнашалар. Суд утырышы беркетмәсе аудиоязма чараларын кулланып башкарыла. Рәхмәт. Суд процесста катнашучыларның шәхесен белгергә тиеш. Шуңа күрә процесста катнашучылар үзегезнең шәхеслегегезне рәсмиләштерүче документларыгызны тапшырыгыз. Суд эшне асылы буенча карауга күчә. Дәгъвачы, сезгә сүз бирелә, рәхим итеп, трибуна артына узыгыз. Димәк, эш булай булды. Мин юл транспорт һәлакәтенә эләктем. Авария мин гаепләм булмады. Машинага мин ягына утырган булсам да, мин аны бик әйбәт җөрдем. Туктагыз әле, бүгенге эшкә бу ничек бәйле? Сез зинһар эшнең асылы буенча сөйләгез. Гафу итегез, кадерле суд. Авариядан соң машинамны автолидер кибеты янындагы автосервиска алып килдем. Машинаны парковкага куйдым. Парковкага куйдым да автомеханик белән сөйләшергә кереп киттем. Бер заман автосигнализация эшләп җибәрде. Чыгып карасам, машина өстендә кар ята. Кар автолидер кибетенең түбәсеннән төшкән иде. Машинамны былай да бәргән идем инде. Хәзер тагы да инде. Машинаны автосервиска килеп ремонтладым дип атала инде бу. Аңлашылды. Сез бу хәл буенча кемгә, нинди органнарга мөрәҗәгать иттегез һәм документларыгызның төп нөсхәләре бармы? Әлбәттә мөрәҗәгать иттем. Документларым да бар. Юл транспорт һәлакәте турында белешмәнең күчермәсе дә бар. Дәлилләрем булмаса, хәзер монда басып тормас идем бит инде мин. Дәгъвачы, сез куйган сорауларга җавап бирегез. Мин шунда ук юл патруль хезмәте инспекторларын чакырдым. Алар барысын да дөресенчә рәсмиләштерделәр. Авария булган урында беркетмә фототаблица ясадылар. Автолидер кибеты янында торган машинамның түбәсендә иянчелгән урыннары булуы, шулай ук машина түбәсендә кар ятуы анда күренә. Тикшерү барышында шулай ук түбәдә минем машина түбәсенә төшкән кар күренә. Мин кибет түбәсеннән машина түбәсенә кар ишелеп төшү факты буенча полиция башлыгы исеменә гариза яздым. Үзем бәйсез бәяләү үткәрдем. Аның буенча минем машинаны ремонтлау 162,456 сумга чыга. Дәгъвачы, эш материалларында документлар бар. Сез шул документларның төп нөсхәләрен суд сәркатибе аша тапшыра аласызмы? Әлбәттә. Гомумән, хөрмәтле суд, миңа китерелгән зыянны кайтаруларын сорыйм. Хәзер минем вәкилем чыгыш ясар. Ул төгәлләрәк бөтенләй берне аңлатыр. Әлбәттә, дәгъвачы сезнең вәкилегез чыгыш ясар, ләкин минем тагын бер сорау бар. Сез җавапчы белән бу бәхәсне тыныч юл белән җайга салырга теләп карадыгызмы? Әлбәттә, мин җавапчыга китерелгән зыянны түләү турындагы таләп белән дәгъва яздым. Кызганычка каршы, ул канәгатьләндерелмәде. Әле шуның өстенә мине хаклы түгел дип өстемнән көлде. Сезгә беркем дә машинагызны кибет янына куйра кушмады. Җавапчы, сезгә сүз биреләчәк. Дәвам итегез. Минем сүзем бетте. Мин вәкилемне чыгуын сорыйм. Рәхмәт, утырыгыз. Дәгъвачы вәкиле, рәхим итегез. Хөрмәтле суд, җавапчы вәкиле үтенешнамәсе буенча санап кителгән зыяннарның, ул да булса автомобиль төбәсендәге янчелгән урыннарның күрсәтелгән шартларга туры килүен ачыклау,
Машинаны ремонтлау бәясен билгеләү буенча суд тарафыннан суд экспертизасы билгеләнгән иде. Эксперт бәяләмәсе нигезендә автомобильгә китерелгән зыяннар бу шартларга туры килә. Бары тик арткы сул ишектәге, сул яктагы арткы өлештәге һәм арткы бампердагы горизонталь тырналу эзләре генә моңа керми. Базар бәясе буенча транспорт чарасын ремонтлау 134 566 сумга төшә. Шуны күздә тотып, машинаны ремонтлау бәясе өлешендә дәгъва таләпләрен киметәбез. Һәм җавапчыдан 162 456 сумнан тик 134 566 сум түләттерүне телибез. Калган өлешендә дәгъва таләпләрен тулысынча канәгатьләндерүегезне сорыйбыз. Түбәдәге янчелгән урыннарның юл транспорт һәлакәте вакытында булмаганлыгы экспертизадан күренә. Россия Федерациясе Граждан кодексының 1064 статьясы нигезендә гражданның шәхесенә яисә мөлкәтенә китерелгән зыян аны китергән зат тарафыннан тулысынча түләнергә тиеш. Һәм Россия Федерациясе Граждан кодексының 210 статьясы нигезендә әгәр законда яисә шартнамәдә башкача каралмаган булса, милекче үз карамагындагы мөлкәтне карап тору мәшәкатен үз өстенә ала дип күрсәтелгән. Сезнең беттеме? Әйе, әлегә бетте, хөрмәтле суд. Рәхмәт, утырыгыз. Җавапчы сезгә сүз бирелә. Рәхим итегез. Хөрмәтле суд, дәгъва белән бердә килешмибез. Мин бина милекчесе һәм автолидер җаваплы эшләнгән җәмгыяте директоры. Дәгъвачы дөресен әйткәндә үзе дә бик нык саксызлык күргән. Ни өчен дигәндә ул машинасын куйганда бит түбәдә кар булуын күргән, куркынычка килеп чыгуын да белгән. Нигә аны машинасына да куярга иде? Сез түбәдәге карларны бөтенләй чистартмыйсызмы? Чистартабыз әлбәттә, безнең расланган график буенча чистартыла түбәдәге карлар. Хәтта штатта торучы хезмәткәрләребез дә бар. Алар бик вазифаларын әйбәт башкаралар. Хәтта шелтәдә белдергәннәр юк, инструктажда үтәләр. Тәртип бездә барсы да. Дәгъвачы, тапшырылган документлардан чыгып, без күрәбез, түбәдә кар яткан. Моны сез ничек аңлата аласыз? Хөрмәтле суд, һава шартлары начарлыгы сәбәпле шулай килеп чыкты. 2 көн буе көчле җил булды, буран, кар берни күренмәде. Мин үзем дә хезмәткәрләремне куркыныч астына куярга тәвәккәлләмәдем. Сез аңлыйсыздыр бит инде, бу бердә файдасыз булыр иде һәм куркыныч та шулай бит. Димәк, чит кешенең машинасына бәла янаса да була. Дәгъвачы, тынычланыгыз. Сезнең вакытыгыз булачак, сүзегезне әйтергә. Җавапчы, сезнең хезмәткәрләр тиешле кирәк яраклар белән эшләрме? Әйе, әлбәттә, түбәдән кар төшерүче хезмәткәрләрнең тиешле кирәк яраклары ул саклау поясы. Бу пояс сертификацияланган булырга тиеш. Бездә буларның барысы да бар. Мин хәтта шул саклау чаралары булган чиракта да аларны түбәгә менгәргә тәвәккәлләмәдем. Нәрсә шулай булгач, түбәне чистартырга да кирәк түгелмени? Белдермәгез. Дәвам итегез. Дәгъвачы, без түбәне дә территорияны һәрвакыт чиста тотабыз. Өстәвенә ул көнне тасма белән әйләндереп алган идек әле. Бер нинди тасма да юк иде анда. Җавапчы, тасма бар идеме, юк идеме? Әйе, бар иде, ләкин ул җил белән өзелгән. Менә әйтәм бит инде, юк иде анда тасма дип. Җил үзүенә мин гаеплемени? Дәгъвачы, тынычланыгыз. Җавапчы, сезнең тагын нәрсәдә булса әйтәсегез бармы? Әйе, хөрмәтле суд, хәзер минем вәкилем чыгыш ясар. Рәхмәт, утырыгыз. Җавапчы вәкил, сезгә сүз бирелә. Хөрмәтле суд, без дәгъваны танымыйбыз. Биредә дәгъвачының үзенең җавапсызлыгы аркасында бу хәл килеп чыккан дип саныйбыз. Беренчедән, дәгъвачы ул түбәдәге карны күргән. Ял көннәрендә нинди һава торышы булуын белә торып, машинасын шул урынга калдырып киткән. Икенчедән, кибет территориясе тулысынча чистартылган. Хезмәткәрләр шулай ук машиналар кую урынында чистартканнар, чөнки ышаныч белдерүчем башка төбәктән килергә тиешле вәкилләрне көтә иде. Ышаныч белдерүчем кар төшү мөмкинлеге булуын кисәтү өчен территорияны тасма белән әйләндереп алган, билгесез сәбәпләр аркасында әлеге тасма өзелгән.
Дәгъвачының машинасын автосервис янында түгел, кибет янында калдырып китәчәген беркем дә белмәде. Тагын әхлакый зыянны компенсациялау буенча да әйтәсем килә. Россия Федерациясе Граждан кодексының 151 статьясындагы 1 пункты нигезендә, әгәр гражданга аның мөлкәти булмаган шәхси хокукларын боза торган, я гражданның матди булмаган башка байлыкларына куркыныч тудыра торган гамәлләр белән әхлакый зыян, физик яисә рухи газаплар китерелгәндә, шулай ук законда каралган башка очракларда суд хукук бозучыга күрсәтелгән зыянны акчалата компенсациялауны йөкли ала. Ләкин бу очракта без әхлакый зыянны компенсациялау турындагы таләп канәгатьләндерелергә тиеш түгел дип саныйбыз, чөнки дәгъвачыга физик яисә рухи газаплар китерелмәгән, дәгъвачының мөлкәти хукуклары бозылган. Әйе инде, шулайдыр шул. Мине гаепле итмәкче буласың ни? Дәгъвачы, сезнең беттеме? Минем әлегә бетте. Рахмәт, утырыгыз. Дәгъвачы, сезгә сорау, сез нишләп машинагызны кибет янында калдырдыгыз? Мин килгәндә автосервис кырындагы автолидер кибете янында каршы тартыла башлаган гына иде. Мин тиз генә автомеханикка кирип чыкмакчы идем. Җитешер идем дип уйлаган идем. Аңлашылды. Рахмәт, утырыгыз. Сезнең тагын өстәмәләрегез бармы? Әйе, бездә бар, хөрмәтле суд. Рәхмәт итегез. Судның игътибарын автомобильнең тиешле урында калдырган булуына юнәлтәсе килә. Кибет милекчесе тарафыннан түбәдән кар төшергә мөмкин булу турында, машиналар туктау урыныннан файдалануда нинди дә булса башка чикләүләр булмаган. Җавапчы судка моның киресенчә булуын раслаган дәлилләр дә китермәде. Беттеме сезнең? Әйе, бетте. Рәхмәт, утырыгыз. Җавапчы вәкиле, сезнең тагын нинди дә булса өстәмәләрегез, каршылык белдерүләрегез бармы? Әйе, бар, хөрмәтле суд. Рәхмәт итегез. Дәгъвачының машинасын стенага китереп безнең кибет янында калдырып китүен һәм үз эшләре белән каядыр йөрүендә безнең бер гаебез дә юк. Аңлашылды. Яклар, өстәмәләрегез, аңлатмаларыгыз бармы? Юк, хөрмәтле суд. Юк, хөрмәтле суд. Шуның белән эшне асылы буенча карау тамамланды. Судта фикер алышуга күчә. Дәгъвачы вәкиле. Таләпләрне хуплыйбыз, хөрмәтле суд. Аңлашылды. Җавапчы вәкиле. Таләпләрне канәгатьләндерүгә каршы киләбез, хөрмәтле суд, ләкин суд тарафыннан дәгъвачының дәгъвасын канәгатьләндергән очракта Россия Федерациясе Граждан кодексының 1083 статьясындагы 2 өлеше таләпләренә туры китереп, зыянны түләттерү күләмен киметүегезне сорыйбыз, чөнки дәгъвачы үзе дә саграк булырга, машинасын кибет янында калдырмаска тиеш иде. Рәхмәт, аңлашылды. Суд эш материалларын тикшерде. Карар кабул итү өчен киңәшмә бүлмәсенә китә. Барыгызның да басуыгызны сорыйм. Суд килә. Россия Федерациясе исеме белән карар игълан ителә. Суд карары. Сафин Илнар Зарипулының автолидер җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенә карата китерелгән зыянны түләттерү турында дәгъвасын өлешчә канәгатьләндерергә. Автолидер җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятеннән Сафин Илнар Зарипулы файдасына китерелгән зыянны каплау исәбенә 134 566 сум һәм 3891 сум күләмендә дәүләт пошлинасын кире кайтарырга. Дәгъваның калган өлешен канәгатьләндерүдән баш тартырга. Моннан тыш, суд җавапчыдан сезнең эксперт җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять файдасына 15 000 сум күләмендә суд экспертизасы ясау чыгымнарын түләттерергә кирәк дип саный. Суд карарына яклар тарафыннан апелляция тәртибендә карар чыгарган суд аша 1 ай эчендә шикаят бирелергә мөмкин. Яклар, сезгә суд карары аңлашылдымы? Әйе, аңлашылды. Шуның белән процесс тәмам. Мин сезне котлыйм. Машинагызны да ремонтлый аласыз. Барлык Экспертизаны алар. Әйе, экспертиза. Бүгенге процесс актуаль кышкы темага багышланган. Төбәдән төшкән бозлыклар өчен бина милекчесе яисә идарәче компаниясе, балконнан төшкән бозлыклар өчен фатир милекчесе җавап бирә. Шуңа күрә бина, фатир милекчеләренә бу проблемага кыш көне аеруча игътибар итәргә кирәк.